Мәскәүнең андый да олы бәйрәм күргәне юк иде әле. Татарларның җиңелүе, Казанның соңгы кирпеченә хәтле җимерелүе, 8 яшьтән өстә булган татар уланнарының астырылуы, кистерелүе, Казанның соңгы ханы Ядигәр Мөхәммәднең үз теләге белән әсир төшүе, бәкләр, мирзаларның хатыннарын, кызларын 100 меңләп ирне әсир итеп Мәскәүгә алып кайтачакларын ишеткәч, Мәскәү халкы ай буе бәйрәм итте. Шатлык шул кадәр олы иде ки, Казан туфрагында күмелеп калган урысларның аналары, хатыннары, туганнары да сөенә-сөенә бии, ашый, эчә иде. Бу хәбәр Сөембикәгә дә килеп иреште. Бүген ул төшендә Каракышның үз манарасы очына кунганын күргән иде. Казан явыннан кайткач, Иван 3 көн, 3 төн ичеп, ял итеп алганнан соң, җиңүчеләрне бүләкләү бәйрәме ясады. Чапкыннар шәһәр буйлатып, ил буйлатып хәбәр салды. Мәскәүнең мәркәзи мәйданда олы тамаша булачак. Бүйек князь бөтен Русияның һәм Казан Болгарның олуг патшасы Иван Васильевич мәйданга килгән һәр кешене бушлай ашата, бушлай ишертәчәк. Баш кашкал кулгында, ягъни лобное местода, Казанның соңгы ханнары Үтәмеш Гәрәй, Ядигәр Мөхәммәд һәм мәшһүр баһадир Кышчак углан һәм бәгъзе татарларның башлары чабылачак. Тамашадан құр калмагыз. Мәскәүнең мәркәзи мәйданына ашыгыз. Патша һәм якыннары, илчеләр, Казан сугышы батырлары, боярлар һәм дин әһелләре уртадагы калку урынга урнашты. Каршы якта кара халык, һөнәрчеләр, баш кашкал кулгына Җәлләт вә аның ярдәмчеләре баскан. Тамашачылар арасында пешкән кайнар ризыклар, кайнар ичемлекләр вә исерткечләр таратып йөрүчеләр кайнаша. Беренче кар яуган көн итеп, һәр кем җылырак киенгән. Патша Иван Васильевич бу тамашага Сөембикәне дә алып килергә боерган иде. Сөембикәне абруйлылар сафына, хатыннар арасына утыртып, арка ягына 4 сакчы килеп басты. Аның йөзендә бер кәвеш иде. Бикәне таш кирмәннән мәйданга алып чыгуга халык арасында пышылдашу башланды. Сөембикә, Царица Басурманская дип телдән телгә, колактан колакка хәбәр китте. Чит ил сәүдәгәрләре, илчеләр аяк үрә басты. Аларга карап, тамашачылар да аякланды. Спас манарасы янындагы күтәрмәгә урнашкан матрипчылар Сөембикәгә чит ят көй уйный башладылар. Шатлык көе. Сөембикә өчен бу кара кайгы көе иде. Күп кеше Иван патша бүйек җиңү бәйрәменә куанып килде дип бик каты ялгышты. Шатланмый иде патша. Күптәнге хыяллы, Казанны сатып, татарның тамырын корытып кайтса да, ул ни өчендер куанмады. Хәтта елмаймады да. Ул үзенең ике уе белән мәшгуль иде. Татарның иң усал батырларының башын чабуда аңа кызык түгел иде хәзер. Кышчак батыр башы өчен ниләр генә вәгъдә итмәде ул. Әнә, Кышчак гарипнең башы хәзер чабылачак. Барыбер куаныч юк. Казанны алгач, ул канлы баш чабышларны, әдәм асуларны күп күрде. Монда да нәкъ шул тамаша булачак. Баш-каш ялгашыннан татар каны Мәскәү елгасына агачак. Юк, ул түгел иде Иванның уе. Күпме әсир татар бүген чукынырга риза булыр. Чит ил сәүдәгәрләре, илчеләр алдында берсе дә чукынмаса, җир тишегенә кер кит. Бу эш башка илләрне дә аңа каршы котыртачак иде. Татар күпләп чукынса, менә шунда булыр бүйек җиңү. Ике ханда үлемне сойлармы? Әллә тәрнеме? Кышчак углан мөселман килеш үләрме?
әллә шуқынырмы? Әлі аңа 48 генә яш. Кызчак угланны күргәч, Сөембикән эшләр. Ире Сафагәрәй хан тончыккач, Сөембикә имеш кызчак угланны сөйгелесе итеп тоткан. Халык арасындагы сүз хак булса, тоткын бикә түзмәс, сикереп турыр, кычкырыр. Әгәр бу сүз Гәүһәр шат бикә гайбәте генә икән, ханша кузгалмаячак. Бер бояр күтәрмәгә басып, куәтле аваз белән мәйданга кычкырды. Матрипчылар туктады. Бүйек князь, бөтен Русияның вә Казан Болгарның улуг падишасы, татарларны җиңүче каһарман Иван Васильевич. Мәйдан гөрләп урра кычкырды. Озак кычкырдылар. Һавага меңнәрчә бүрекләр очты. Хәбәрче бояр дәвам итте. Мәскәүнең олы боярлары, Казан сугышы батырлары. Мәйдан тагын алкыш кычкырды. Хәбәрче бояр берәмләп Казан сугышында аеруча батыр сугышкан воеводлар, боярлар, баскынчыларның исемнәрен атады. Батырлар Спас капкасыннан чыгып, патша каршысына йөри башлады. Иван алдан әзерләп куелган бүләкләрне һәр кешегә тапшырып, кычаклап 3 тапкыр үпте. Бүләкләр арасында Казаннан кайткан яхшы атлар, кыйммәтле кылычлар, хәнҗәрләр, алтын-көмеш балдаклар, туннар, шигүле итекләр бар да бар иде. Бүләкләү тәмам булгач, игъланчы бояр тагын аваз салды. Өйләнмәгән бояр балалары, сугыш батырлары, воеводалар, мужиклар, мәйдан буйлап сафка тезелегез, диде. Спас капкасыннан чыгып, бихисап күп сугышчылар, бүләкләнүчеләр белән бер сафка басты. Хәбәрче янә кычкырды. Казан бәкләренең, мирзаларның кызларын, хатыннарын чыгарыгыз. Мәйданга әсир алынган бикәләр, тутайларына бер-бер артлы тезеп алып чыктылар. Бүйек князь вә улуг патша Иван Васильевич һәр яшь боярга, һәр воеводага, һәр мужикка, хатынлыкка татарның берәр затлы кызын бүләк итә. Алыгыз! Матрипчылар каты кычкыртып, дәртле көй уйный башлады. Яшь боярлар үзләренә тигән кызларны, яшь бикәчләрне мәйданнан алып чыгып китте. Сарай гүзәлләре тапшырылып беткәч, Арча, Кырайыш бистәсе, Бишбалта, Әмәт бикәләрен кызларын өләшү булды. Патшабыз Иван Васильевич әйтәдер, үрчегездер, татар хатыннарын шуқындырып өйләнегез. Һәр урыс тамырында татар каны агарга тиеш. Ислам дөньясын татар канлы урыс җиңәргә тиеш. Алла шулай куша. Бу көнне мәйданнан чыккач, әсир хатын кызларны Мәскәү елгасына бозлы суга куып керттеләр. Бик күп кызлар кире чыкмады, батып үлде. Шуқындыра башлагач, бик күп кызлар акылдан язды. Яшь боярларны хатынлы иткәч, иң кызык тамаша башланды. Һәр татар әсирен ике кулы артка кайрылып бәйләнгән сурәттә баш каш өстенә менгезеп сорадылар. Син үз теләгең белән шуқынырга ризамы, диделәр. Шуқынасың икән, исән каласың, патшабыз сине азат итеп, бояр ясый, йорт бирә, хатын бирә. Шуқынмасаң, башың чабыла. Сөембикә куырылып килде. Сакчылар да сагайды. Иң беренче батыр баш каш күтәрмәсенә калыкты. Бу бар булсын баһадир иде. Мин үз динемдә шаһид китәм, диде гарип батыр. Беренче баш җиргә тәгәрәде. Беренче кешенең каны шаулап ялгашка акты.
Мәйдан тынып калды. Бу татарның батырлыгына, үз диненнән чыкмауына, сатылуга караганда үлемне сойлап алуына сокланамы халык? Әллә шаулап аккан кан күргәч, сулышы кысылдымы мәйданның? Бик күп батыр үз диненнән язмаенча саф мөселман килеш башын бүкәнгә салды. Сөембикә төп-төз утырган килеш һәр батырга карап, үз алдына кыска-кыска дуга укыды. Урының җәннәттә булсын. Илаһым, ярлыка тугры кылларыңны. Эй Тәңрем! Казанның соңгы ханы Ядигәр Мөхәммәд, диде хәбәрче. Мәйдан әллә сокланудан, әллә терек хан күрү шатлыгыннан, әллә мөселман татар халкына нәфрәтеннән улап, үкереп, сызгырып ду купты. Әсир хан Ядигәр, диде хәбәрче баяр. Әйт соңгы сүзеңне. Шукынырга разый булсаң, бүйек патшабыз Иван Васильевич сине исән калдырачак. Шукынганың соңында сиңа баяр дәрәҗәсе бирәчәк, һәм сине Мәскәүнең иң атаклы князының иң шибәр кызы Мария Кутузовага өйләндерәчәк. Һәм үзеңә гаскәр вә бүтән кремнәре белән Серпухова каласын туеңа бүләк итәчәк. Шукынмасаң, башыңны түмәргә сал. Мәйдан җавап көтеп тагын тынып калды. Бүтән әдәмнең күзе Ядигәр ханга төбәлгән иде. Ядигәр хан патша ягына карап, мин шукынам, диде. Һавага тагын бүрекләр очты. Матрипчылар беренче булып шукынырга риза булган Ядигәр Мөхәммәд хан хөрмәтенә дәртле алкыш уйный башлады. Ядигәр хан Иван каршына килеп тезләнде. Иван аны үз янына утыртты. Куй көтүе баш тәкәгә ияреп, упкынга, ташкынга ташланып, һәлак булганы кебек, Ядигәрдән соң берничә татар шукынырга ризалык әйтте. Баш тәкәнең мие әйләнчек булса, көтүнең эше харап, дип уйлады Сөембикә. Шуннан соң яшәү бәрабәренә шукынырга ризалашучылар күбәя барып, чират Үтәмеш Гәрәй ханга җитте. Сафа Гәрәй хан углы Үтәмеш Гәрәй хан, соңгы сүзең. Иван күз кырые белән генә Сөембикәгә бакты. Мәйдан сүз көтә иде. Сөембикә дә көтә. Үтәмеш Гәрәй хан тәгәрәгән башларга, башсыз гәүдәләргә карап дөньясын оныткан иде. Әле яңа гына аның белән сөйләшеп торган батырларның башы кан эчендә ята. Ярым ачык тонган күзләре куркыныч карыйлар. Әнә мәйданнан мәйетләр, кеше башлары төягән арбалар чыгып бара. Кая алып баралар аларны? Хәбәрче баяр Үтәмешкә җиңелчә генә, сак кына кагылып, "Мәйдан көтә", диде. Үтәмеш Гәрәй хан чак ишетелерлек итеп, "Мин риза", диде. "Мәйдан ишетмәде, хан кычкырып әйтсен", диде баяр. Хан, "Мин шукынырга риза", диде дә кычкырып җылый да башлады. Шулай җылаган килеш, алкышлар тавыш астында Үтәмеш Гәрәй ханны култыклап алып килделәр дә Иван янына терәбек утырттылар. Иван баланың аркасыннан сөеп куйды. Мәйдан явыз, рәхимсез, дәһшәтле Иванның бу миһербанлылыгын, бала җанлылыгын хаулап хуплады. Үтәмеш бичара Сөембикәгә тартылып, "Анакай", дигән иде. Иван аның игътибарын алып, кесәсеннән сөяк саплы пәке чыгарып тоттырды. Үтәмеш җылаудан туктады, мышык-мышык сулкылдап, ят пәкене җентекләп карый башлады. Сөембикә селкенмәде дә, баласы тавышына да борылып карамады. Ул арада баш кашкал кулгына алып гәүдәле бер батырны менгезделәр.
Батырның уң аягы йөрмейді. Ул, култык таякларына таянып, азапланып, бүкән янына килеп басты. Үтәмеш Гәрәй хан пәкесеннән аерылып, түмәр ягына баккан иде, үзе дә сизмәстән, «Кышчак углан батыр!» дип кычкырып җибәрде. Хәбәрче Баяр да бериштан игълан итте. Сөембикә ханшаның жан сакчысы, гаскәр башлыгы Баһадир Кышчак углан, диде. Сакчылар, як-яктагы хатыннар Сөембикәгә бакты. Иван диққәтеннән дә Сөембикәнең үз-үзен тотышы читтә калмады. Сөембикә үз алдына сөйләнә иде. Мәһабәт батыр Кышчак углан Кылынтай. Мәһабәт батыр. Хәбәрче Баяр янә әйтте. Кышчак углан, чукынсаң Иван патша хатыныңны, балаларыңны үзеңә кайтара. Алар Мәскәүдә. Кышчак углан хатыны балалары турында ишеткәч, як-якка караңгылап алды. Дөрес әйтәм, Баяр. Хатыны балалары Нугайга яки Кырымга качып өлгерә алмады микәнни? Түмәр куелган калкулык янына Кышчакның хатынын берсеннән берсе карарак, матуррак ике үсмер уланны китереп бастырдылар. Кышчак чак сизелерлек итеп хатыны ягына авышып куйды. Яшен мизгелендә генә Кышчак зиһенендә Кабан күлендәге бәки янында көянтәсенең ике ишына ике казаскан гүзәл кыз сүрәте кабынып алды. Ул сүрәт сүнде дә, аның күз алдына йончылган, 10 елга картайган хатын килеп басты. Атай, атай, син исәнме? Дип икылан таш диварга үрелде. Атай, сине батып үлгән диделәр ич. Атасы, Кылынтай, диде Бикә. Анасы, улыннарым, диде Кышчак углан. Ул балаларын кычарга дип торагырсы баскычка таба ыргылды. Ләкин 2 адым атларга да өлгермәде, абынып җыгылды. Култык таягы бер якка очып барып төште. Аннары күтәрелде дә, титаклый күтәртмә кырыена ябышкан 4 кулга маңгаен орды. Уларда Бикәдә халыкны иреп күтәртмә янына килеп басты һәм үз-үзен белештермичә күз яшьләренә тыгылып, «Син исәнмени, бәгърем?» диде. «Исән, исән», диде Кышчак углан. «Яңадан үләр өчен исән, бәгырләрем». «Атасы», диде Бикә. «Син исән калсаң да, калмасаң да, безне ирексезләп шукындырачаклар. Әлләдин, атасы». Кышчакның карашында зәһәр усаллык кабынды. Ул җегет булып килүче улларының ялварулы күзләренә бер мәртәкәлеп карап торды да, кинәт кенә кулларын этеп җибәреп, түмәр янына килеп басты. «Мин үз динемдә шәһид китәм», диде. Хәбәрче Баяр җәлләткә ишара ясаган иде, бер мәлдә әллә ни булып алды. Кышчак углан әллә каян, җиңеннәнме, култык астыннанмы сорнай тартып чыгарды. Якын тирәдәге мылтыкчылар, кылыччылар, балтачылар сорнайны хәнҗәр дип торахырсы, тиз генә коралларын тотканга төбәделәр. «Соңгы уйнавым», диде Кышчак тыныч һәм мәгърур итеп. Ул сорнайын өскә күтәрде. Сакчылар иркен сулап үз хәлләренә кайтты. «Соңгы сүзем! Бүйек кнәз Иванга минем сүзем юк», дип башлады батыр. «Сезгә, чит ил сәүдәгәрләренә, илчеләргә ошбу лафым. Литва, Төрек, Алмания вә Фрәнк мәмләкәтләренең мөхтәрәм вәкилләре, ишетегез, хәтерегезгә салыгыз. Сез гөнаһсыз адәмнәрнең башын кисү тамашасын багып, истирахат кыласыз. Татарларның башы тәгәрәгәнгә куанып, үз башыгызны кашыйсыз. Инсан тарихында булмаган вахшилек кылды Иван.
дәүләтле мәмләкәтне тамырыннан җимерде. Кол итәргә мөмкин, ясак салырга мөмкин, әмма телне, динне, дәүләтне корыту бер генә калыпка да сыймый. Хәбәр бирегез илләргә, сөйләгез буыннан буынга. Татарлар арасында, балта астында да динен сатмаганнар бар һәм булачак әле. Амин. Сөйләрбез, кышчак углан, диде Сөембикә. Шул мәлдә үк тоткын батыр озын тын алып сырнайына үрде. Янмас кыз көе татар каны белән капланган мәйданга җәелде. Көймә әсәрләндерде мәйдан халкын, әллә үлеме алдыннан бу татарга соңгы теләген үтәргә ирек куелдымы, гавам йотылып сырнай тавышын тыңлады. Гаҗәеп, имәнгеч тавыш иде бу. Матур, җылы киенеп кызык карарга килгән христианнар да, үлем көтеп торучы әсирләр дә селкенми. Ширкәүләргә, каравыл манараларына, йортларга бәрелеп, янмас кыз көе үлем түмәреннән аска тәгәрәгән ачык күзле башларга уеп өлгергән кан өстенә Мәскәү елгасына таралды. Көй кинәт өзелде. Сырнай каядыр тәгәрәде. Кышчак бүкәнгә чабылган балтаны алып, баш җәлләтнең маңгаена орды. Аннан җәлләт ярдәмчеләренең берсен урталай изде. Улары да әсирләр кайчан бугау бауларын кисеп өлгергәннәр, сакчыларның хәнҗәр, кылыч, мылтыкларын тартып алып, хәтәр урыша башладылар. Китте буталыш, китте акырыш, китте чыршу. Халык берсен-берсе таптап кача. Хәбәрче баяр кемгәдер акырды, бик күп гаскәр өйрелеш ягына таба йөгерде. Кышчак! Дип кычкырды Сөембикә һәм соңгы көчен җыеп аяк үрә басты. Ул ике кулын орышучылар ягына сузды. Кышчак! Бераздан эш бетте. Кышчак угланда соңгы батырлар да җәрәхәт алып ташка егылган иде. Ләхстан королының илчесе янындагыларга әйтте. Татарлар сугышып үлде, диде. Бу сүз үлгән әсирләрне мактау да, аларны хурлау да түгел иде. Былай гына эш бетте, кайтырга вакыт дигәнне аңлата иде ахырсы. Хәбәрче баяр канлы бәйрәмне тамамлады. Халык таралып бетмәгән иде әле. Мәйетләр өстендә кызгыннар көтүе бетерелә башлады. Сөембикә Спас манарасы өстендәге хашка кара кыш кунганын күрде. Туганнан бирле аны эзәрлекләүче шул бер кара кыш мул. Әллә монда Мәскәүнең үз кара кышы бармы, дип уйлады Бикә. Сөембикәне турыдан-туры Иванның истирахат ханасына алып киттеләр.